Исәнмесез, барыгызга да язгы жылы сәламнар юллыйбыз. Мәйдан телеканалында иң популяр җырларны һәм башкаручыларны барлаучы лайыклы хит тапшыруы. Киләсе бер сәгать дәвамында барлык мәшәкатьләрне онытып торып, бераз ял итеп алырга тәкъдим итәм. Сезнең белән мин, Илгиз Шәкуров. Көтеп алынган март айының да икенче атнасы узып бара, ә ул арада лайыклы хит катнашучылары иң яхшысы булу өчен тырыша. Җырларның язмышын сез хәл итәсез. Үзегезгә ошаган композицияләр өчен тавыш бирергә онытмагыз. 10 төрле җыр, 10 төрле катнашучы һәм 10 төрле иҗат. Иҗат һәр кемнең үзенеке. Һәр җырчының үз тарихы, үз борылышлары һәм үз казанышлары бар. Бүгенге тапшыруда башкаручылар белән аларның иҗат юлы турында сөйләшербез. Җырчыларны иҗатка кем алып килгән, нинди киртәләр белән очрашканнар һәм иҗатларының максаты нидә? Җавапларны ишетергә әзер булсагыз, киттек. Хит парадыбызга үтә дә мәгънәле җыр белән килеп кергән Илназ Минвәлиев исеме барыбызга да таныш. Илназ әфәнде иҗат юлын 2000 елларда башлап җибәрә. Киләсе елда Татарстанның ат казанган артистының сәхнәгә менүенә 25 ел тула. Юбилей. Җырлау сәләте әти-әниемнән күчкән. Сәхнәдә мин кичкенәдән үк. Аллага шөкер, шулай туры килде. Зур сәхнәгә чыгарга, тормышымны иҗат белән бәйләргә насыйп булды, дип уртаклашты безнең белән җырчы. Илназ Минвәлиевны зур сәхнәгә Татарстанның һәм Башкортстанның халык артисты, легендар җырчы Хәмдүнә Тимергалиева алып чыга. Гомумән бу шәхес бик күп җырчыларга юл күрсәткән. Хәзер дә бик еш искә алабыз, дугадан калдырмыйбыз. Хәмдүнә апа безгә бик җитми дип сөйләде Илназ Минвәлиев. Bir mucize kebek seni körü, dünyam yaktılıkka şırnaldım. Мұңлы жырда yüreğime kirdin, yaulap alıp anın kılların. Jankayımda seni bulsan da minim, yanlarımdan gına yıraktan. Aşıklarını şulaysın iken, vakıtsını bizni şınlaptan. Jankayımda seni bulsan da minim, yanlarımdan gına yıraktan. Aşıklarını şulaysın iken, vakıtsını bizni şınlaptan. Yanlarında gına bulur idim, devletlerinin her bir mizgelin. Ayanışlar bilen uyli küngel, bulay bulu mümkün tügelen. Jankayımda seni bulsan da minim, yanlarımdan gına yıraktan. Aşıklarını şulaysın iken, vakıtsını bizni şınlaptan. Güreşünün mizgillerin kütüp, vakit sınavına tüzemin. Küngelimni anlar kişim diye, min bit seni uzak izledim. Jankayımda seni bulsan da minim, yanlarımdan gına yıraktan. Aşıklarını şulaysın iken, vakıtsını bizni şınlaptan.
чынлап та. Лайыклы хитне Алсу Фазлыева дәвам итә. Аның иҗат белән ныклап шөгыльләнә башлавына 10 елдан артып киткән. Кичкенәдән җырлыйм. Бала чакта бу сәләтемне укытучым Гөлнур апа Хәбибуллина күреп алды. Аның исемен яңгырауын телим. Бик рәхмәтлемен үзенә дип уртаклашты Алсу. Башта башкаручы үзе генә җырлаган, соңрак Алсуның саф хисләр төркемендә җырлап йөргән чакларын да күпләр хәтерлидер. Хәзер Алсу һәм Азат Фазлыевлар татар эстрадасындагы матур җырлы гаиләләрнең берсе. Әмма тамашачыларны аерым-аерым җырлап та сөендерә алар. Безнең тапшыруда да Алсу әлегә үзе генә катнаша. Аның «Әниле йорт» дип аталган җырын бергәләп тыңлыйк. Әни, сине йөрәк астында йөрткән, тормыш бүләк иткән, яшәргә өйрәткән, бөтен барлыгын сиңа биргән изге җан. Һәр баланың тормышы әнисенең аның өчен бәхет теләвеннән башлана. Әниләрнең зирәк киңәше безне гомер буе озата бара, мәхәббәте көч бирә. Әлеге язманы җир йөзендәге барлык әниләргә багышлыйм. Әниле йорт бәхете белән җылы бер көй каян. Әнкәемә кайтып килсәм, яшәр өчен көчләр алам. Әниле йорт үзе җылы, әниле йорт изгедер ул. Әнисе килгән йортым, җәннәтләрнең үзедер ул. Әниле йорт үзе җылы, әниле йорт изгедер ул. Әнисе килгән йортым, җәннәтләрнең үзедер ул. Балаларың терәге син, киңәшләрең безгә бүләк. Йөрәгебез шашып тибә, сиңа саулык гомер теләп. Әниле йорт үзе җылы, әниле йорт изгедер ул. Әнисе килгән йортым, җәннәтләрнең үзедер ул. Әниле йорт үзе җылы, әниле йорт изгедер ул. Әнисе килгән йортым, җәннәтләрнең үзедер ул. Яшә әле туган йортта, безгә биреп бәрәкәтең. Булганына буласына, әни сиңа мең рәхмәтем. Әниле йорт үзе җылы, әниле йорт изгедер ул. Әнисе килгән йортым, җәннәтләрнең үзедер ул. Әниле йорт үзе җылы, әниле йорт изгедер ул. Әнисе килгән йортым, җәннәтләрнең үзедер
Лайыклы хитка туктамам дип жырлый килеп кергән Ленор Бектимеров туктарга җыенмый. Хит-парад баскычлары буйлап алга бара. Үземне хәтерләгәннән бирле җырлыйм. Кемдер мине сәхнәгә җитәкләп алып килде дип әйтә алмыйм. Кечкенәдән җырчы һәм эшмәкәр булам дигән теләк белән яшәдем. Һәм бу тормышка ашты дип сөйләде Ленор. Хәзерге көндә җыр сәнгате башкаручы өчен акча эшләү ысулы түгел. Барсы да күңел өчен. Хәтта эшләп арыганнан соң каядыр барып җырлап кайту да минем өчен җан рәхәте дип уртаклашты Ленор Бектимеров. Akburanlar sine күптән онытты ул дизәләрдә. Салкын җилләр сөйми дигән хәбәр алып кисәләрдә. Туктамам мин сине сөеп, ялганчыны һич бутамам. Тагында ныграк яратырмын, яратудан һич туктамам. Туктамам мин сине сөеп, ялганчыны һич бутамам. Тагында ныграк яратырмын, яратудан һич туктамам. Яңгырына хак ягып, күзләремне яшергәндә, рәхмәт әйтәм, йөзең ачкан, алтын бизәк яшеннәргә. Туктамам мин сине сөеп, ялганчыны һич бутамам. Тагында ныграк яратырмын, яратудан һич туктамам. Туктамам мин сине сөеп, ялганчыны һич бутамам. Тагында ныграк яратырмын, яратудан һич туктамам. Язгы ташу синең җылың һаман миннән еракласа. Ышан мин тырышырмын, сөю хисен югалтмаска. Туктамам мин сине сөеп, ялганчыны һич бутамам. Тагында ныграк яратырмын, яратудан һич туктамам. Туктамам мин сине сөеп, ялганчыны һич бутамам. Тагында ныграк яратырмын, яратудан һич туктамам. Тагында ныграк яратырмын, яратудан һич туктамам. Бала чакта хыялланып, болын кырларда җырлап йөри идем. Беренче чыгышым 4 яшьтә булды. Әти-әнием, абый-апаларым да бик матур җырлыйлар иде дип сөйләп китте Илзидә Усман.
Җыр сәнгатенә мәхәббәт һәм иҗат итәргә теләк кечкенәдән булса да, бу башкаручыбыз профессиональ сәхнәгә әле чагыштырмача күптән түгел генә килде. Илзида Госман исемен без 2015 елларда ишетә башладык. Шуннан бирле үз тамашачысын булдырып, мотор җырлар иҗат итә ул. Максатым кешеләр күңеленә үтеп керү, халкыбыз моңнарын яшәтү ди Илзида Госман. Безнең хит парадыбызда да ул халыкчан җыр башкара. Җилфер, җилфер, җил искәндә. Карыйбыз. Җилфер, җил искәндә тарадым чәчләремне, таңнардан да сызлап, сагынам сине өзлеп, белмисең хәлләремне. Таңнардан да сызлап, сагынам сине өзлеп, җилләр дава, йөрәк яр суларыма. Алмамын, гел булмамын, ятларга күз салмамын. Син булсаң янарымда. Алмамын, гел булмамын, ятларга күз салмамын. Син булсаң Язлары яздай булмады, җәйләре салкын булды. Калмады кагаз айрыр кышылар, базы буенда кышылар. Аңларсың хәлләремне. Калмады кагаз айрыр кышылар, базы буенда Иҗатта үз стиле булган башкаручы Валерий Назаровның зур сәхнәгә чыгуына 7 ел. Барысы да очраклы гына бер вакыйгадан башланып киткән. Валерийның бизнес белән шөгыльләнеп йөргән чаклары була. Эштәге бер бәйрәмдә ул җыр җырлап карыйсы итә. Җырлый, ә бәйрәмдә булган халык аны шул кадәр җылы кабул итә, башкаручы өчен бу көтелмәгән хәл була. Шуннан соң мин җырлавымны дәвам итәргә булдым. Төрле кичәләрдә, концертларда, клубларда чыгыш ясый башладым. Үз тыңлаучым бар, иң мөһиме шул дип уртаклашты башкаручы.
Валерий Назаров турында сөйләшкәндә мин тагын бер мәсьәләгә тукталыр идем. Күпләр әле белмидер, әмма Валерий татар телен нәкъ менә җырлый башлагач ныклап өйрәнә. Хәзер инде ул татар телендә иркен аралаша. Миңа калса, бу аерым игътибарга һәм хөрмәткә лаек адым. Урманнарда, урамнарда адашкан ялгыз бүре юлга чыга, утка карый, ялтырый ике күзе. Ялгыз бүре нишләсә дә бер үзе. Ялгыз бүре итеп язмыш, калдыра күрмә мине. Ялгыз бүре нишләсә дә бер үзе. Ялгыз бүре итеп язмыш, калдыра күрмә мине. Сынауларым да бер үзе, хаталарым да бер үзе. Карарларым, яраларым, йөрәгем ялгыз бүре. Ялгыз бүре нишләсә дә бер үзе. Ялгыз бүре итеп язмыш, калдыра күрмә мине. Ялгыз бүре нишләсә дә бер үзе. Ялгыз бүре итеп язмыш, калдыра күрмә мине. Ялгыз бүресің син, ләкин ялгыз син көч түгел. Ялгыз бүре булып яну, кызыл жылы хис түгел. Ялгыз бүре нишләсә дә бер үзе. Ялгыз бүре итеп язмыш, калдыра күрмә мине. Ялгыз бүре нишләсә дә бер үзе. Ялгыз бүре итеп язмыш, калдыра күрмә мине. Табар өчен барадыр ул ялгыз бүре үзе. Ялгызлыкның горурлыгын эретер сөю сүзе. Ялгыз бүре нишләсә дә бер үзе. Ялгыз бүре итеп язмыш, калдыра күрмә мине. Ялгыз бүре нишләсә дә бер үзе. Ялгыз бүре итеп язмыш, калдыра күрмә мине. Музыкаль гаиләдә үскәч, җыр сәнгатенә килүем табигый хәл. Әтием дә, әнием дә, туганнарым да җырлый. Үсмер вакытта әнием җыр түгәрәгенә йөреп карарга тәкъдим итте. Һәм шул тәкъдим барсын да хәл итте. Җырга бөтен күңелем белән гашыйк булдым, дип уртаклашты Артур Исламов. Татарстанның ат казанган артисты инде 20 ел сәхнәдә. Артур Исламов исеме опера юнәлешен яратучы тамашачыларга да, альтернатив музыканы сөючеләр һәм шулай ук эстраданы үз итүчеләргә дә яхшы таныш. Безнең хит-парадта исә Артур Исламов тормыш яме клибы белән катнаша. Бу җырны тамашачылар үз итте. Шуңа да ул безнең хит-парадта инде берничә ай дәвамында катнаша. Карыйбыз.
Şeşeklerdey her kaysыбыз үсә матур гөлдәй. Кулдан кулга күчә җылы, өзелмәсен безнең йөрәк җыры. Газиз халкымыз иреннәрдә икмәктәме, рәхмәт яусын тырыш кешеләргә бу тормышның бүтән яме. Көчле рухлы батыр кешеләргә иреннәрдә икмәктәме, рәхмәт яусын тырыш кешеләргә бу тормышның бүтән яме. Көчле рухлы батыр кешеләрдә. Дуслар кирәк озын юлда, юл күңелсез барсаң ялгыз гына. Тамчылардан күл җыела, бергә булсак дөнья матур була. Җиргә бәхет тула, иреннәрдә икмәктәме, рәхмәт яусын тырыш кешеләргә бу тормышның бүтән яме. Көчле рухлы батыр кешеләрдә иреннәрдә икмәктәме, рәхмәт яусын тырыш кешеләргә бу тормышның бүтән яме. Көчле рухлы батыр кешеләрдә. Иреннәрдә икмәктәме, рәхмәт яусын тырыш кешеләргә бу тормышның бүтән яме. Көчле рухлы батыр кешеләрдә иреннәрдә икмәктәме, рәхмәт яусын тырыш кешеләргә бу тормышның бүтән яме. Көчле рухлы батыр кешеләрдә бу тормышның бүтән яме. Көчле рухлы батыр кешеләрдә. Рамиля һәм Рамил Хәйретдиновлар иҗатка икесе ике вакытта килә. Рамил Хәйретдинов исеме 2016 елларда ук ишетелсә, аның янында Рамиләсе 2019 елда гына пәйда булды. Гаилә дуэты булып сәхнәгә чыгу очраклы рәвештә килеп чыга. Рамиләнең матур җырлавын өйләнешкәндә үк белә идем, әмма ул сәхнәгә чыгудан гел баш тартып килде, үзен гаиләгә багышлады. Мин исә төрле мәҗлесләр уздырып йөрим. Гадәттә берничә җыр җырлап китәргә таныш җырчы кызны чакырам. Берсендә ул авырып китте, банкетны уздырырга кирәк. Үзем белән Рамиләне алдым. Шуннан башлап ул гел минем белән йөри башлады, дип уртаклашты Рамил Хәйретдинов. Шуннан соң җырлы гаилә дуэт яздырып карарга була. Уңышлы килеп чыккач, җыр артыннан җыр туа. Хәзер Хәйретдиновлар эстрададагы иң матур җырлы гаиләләрнең берсе. Бәхетемә күзләр тимәсен. Җилләр ишетерләр айлы төндә, мин яратам сине димәсен. Мин бәхетле
Sognuş jilleri de yüreklerini Sağnu sağış bilen delmesin Sin mine keninem Bəxtimsin Bəxtime güzler timəsin Jiller işitirler Aylı tünde Min yaradan sine dimesin Min bəxtli eydirlərə Qurqan Bəxtime güzler dimesin Jiller işitirler Aylı tünde Min yaradan sine dimesin Min bəxtli eydirlərə Qurqan Bəxtime güzler dimesin Jiller işitirler Aylı tünde Min yaradan sine dimesin Min bəxtli eydirlərə Qurqan Bəxtime güzler dimesin Min bəxtli eydirlərə Qurqan Bəxtime güzler dimesin Bəxtime güzler dimesin Лайыклы хитны Марат Галимов дәвам итә. Ул хит парадыбыздагы иң тәҗрибәле башкаручы булып чыкты. Марат Галимов сәхнәгә 1994 елда килә. Әйдәгез барсы хакында да үзе сөйләсен әле. Сүзне Маратка бирәм. Ижатыма килгәндә мин инде менә күп үзем хәтерлим. Җырларга яраттым, әнием җырларга ярата иде инде шуңа күрә. Әнидән күчкәндер инде әти гармунда уйнарга ярата инде, һәрдә уйный күңеле тулганда. Хыялым иде минем җырчы булырга һәм хыялым тормышка ашты. Минем тормышта күп кызыклы вакыйгалар булды. Менә сезгә берсен сөйлим. 1995 ел, может 96 ел булгандыр. Мин институт культурага укырга кирмәкчим укырга. Килдем. Инде 94 елдан бирле мин эшли башладым. Зәводлар җырхам театрында җырчы булып, водительдә булып эшләдем, аппаратурада утырдым, юморескларда катнаштым инде. Әзрәк тәҗрибә җыйгач киттем инде институт культурага укырга керергә. Әллә педагогның кайфы булмады, әллә мин җырлый алмадым. Шунда педагог әйтте миңа, бар энемди Зәйеңә кайта тракторында эшлә диде. Сиңа син җырчы түгел дигән мәгънәдә инде. Мин аның сүзен тыңладым, ярсын гына кайттым Зәйгә, әмма ләкин җырлауны дәвам иттем. Инде менә Аллага шөкер, бүген инде матур җырлар иҗат итәм. Аллага шөкер, сәхнәдә яраткан тамашачым бар. Минем иҗатымны яраткан тамашачым бар. Инде аларга, кстати, зур рәхмәт, минем иҗатымны тыңлаганнары өчен, яратканнары өчен, миңа ярдәмнәрен күрсәткәннәре өчен. Ярдәм инде ул, рәхмәтләр әйтеп, алга таба иҗатыңны дәвам итеп дип әйтүләр белән. Инде хыялым минем шундый бер җыр язасым килә. Менә шушы җыр бөтен гасырга җитсен иде. Шушы җырымны
гасырларга жетип кишилер жырласын иде. Менә мәсәлән, как молоды мы были дигән җыр. Аны инде яшьләр дә белә, алар да белә, ничә ел инде ул җырга, ничә дистә үсте инде ул җырларда. Шуңа күрә менә шундый хыял. Җәяүле юл үтә, су буйлатып yüzә, күк киңлеген гизә, дәркемләп очалар кошылар, үзәк өзгіш аваз салып, җитә дип салкыннар кошылар, Аша кошылар, күчмә кошылар, җилпи канат кагып, кошлар кебек ирекне мин дә яратам. Гизмәсәм дә бөек күкне, җилпи канатларын аша кошлар, каңгылдашы Зәңгәр күкне иңли, тирә-юнны күзли, туктар урын эзли, чакрымнар гизәләр кошылар, кайтыгыз дип үткәч кышылар, Кайтыгыз сез илләр гизеп, кунак булып, тагын кушылар. Кошлар кебек ирекне мин дә яратам, гизмәсәм дә бөек күкне, җилпи канатларын аша кошлар, каңгылдашы саубулашы. Кошлар кебек ирекне мин дә яратам, гизмәсәм дә бөек күкне, җилпи канатларын аша кошлар, каңгылдашы саубулашы. Хит парадыбызда төрледән төрле җырлары белән катнашып торучы Арслан аны музыкага әнисе алып килә. Ул кызына төрле телләрдә балалар җырлары өйрәтә. Арслан аның иҗатына шуның эчендә төрлелек хастыр мөгаен. Халык җырларында җырлый ул, рок стильдә дә, эстраданы да. Авылдагы концертларда һәр вакыт чыгыш ясый идем. Музыка мәктәбенә дә йөрдем. Булар барысы да зур иҗатка бер адым булган дип уртаклашты Арслан. Март айында башкаручы безнең хит парадта Урсал тауда җыры белән катнаша. Тыңлыйбыз. Ярларына кайты елга,
Yeşillendi kini yalan Ursal tağda köksel tımam Hella nige mıngılanam Ütte aylar kütte zeyler Sularını da yüz almayın Ursal tağda karlar yoğan Baran indi tuz almayın Ütte aylar kütte zeyler Sularını da yüz almayın Ursal tağda karlar yoğan Baran indi tuz almayın Yaşnat yaşınları kiydirse Yağmurda kalıp şılan Ursal tağda kara orman Kürsem şığılmamısıman Ütte aylar kütte zeyler Sularını da yüz almayın Ursal tağda karlar yoğan Baran indi tuz almayın Күзлер килди төсләр төрле Алтын киде гайгына Уrsal тауны сары сарган Әллә шуңа кайгырам Үтте айлар көтте зәйләр Суларını da yüз almayın Ursal тауда карлар яуган Барам инде түз алmayın Ütte aylar kütte zeyler Sularını da yüz almayın Ursal tağda karlar yoğan Baran indi tuz almayın Ursal tağda karlar yoğan Baran indi tuz almayın Бер акыл иясе булай дигән: эшеңне яратып башкарырга кирәк. Шул очракта хәтта иң авыр хезмәт тә иҗатка әверелә. Күпләр килешер, нинди генә эшкә тотынсаң да, аңа бар күңелеңне бирсәң, җиңелрәк тоела. Ә шуңа тагын тырышлыкны да өстәсәң, матур нәтиҗәләр дә озак көттерми. Киләсе катнашучыбыз Сабина Мидигулова да бу кагыйдә белән яхшы таныштыр мөгаен. Иҗатны яратканга, тырыш булганга, ул халыкара һәм Россия күләмендәге бик күп конкурслар җиңүчесе. Бу атнада хит парадыбызны Сабина Мидигулова тәмамлый. Әйдәгез сүзне үзенә бирик. Буранлап яуган ак карлар Өмет биреп күңелгә Әйтәсе килгән сүзләрем Моңнар булып түгелләр Кабул булсын теләкләр дип Атлыймын яңа көнгә Теләкнең кабул булуы Кирәк бит ул һәркемгә Аккышларның Аклык сафлыктан төсе Йөрәкләрне ялыкын итә Татлы мәхәббәт хисе Аккышларның Аклык сафлыктан төсе Йөрәкләрне ялыкын итә Татлы мәхәббәт хисе Карлы аккышлардан Тылсым
мәхәббәт күңелләр, кышларда да чәчкә ата мәхәббәт дигән гөлләр. Аккышларның аклык сафлыктан төсе, йөрәкләрне ялкын итә татлы мәхәббәт хисе. Аккышларның аклык сафлыктан төсе, йөрәкләрне ялкын итә татлы мәхәббәт хисе. Аккышларның аклык сафлыктан төсе, йөрәкләрне ялкын итә татлы мәхәббәт хисе. Аккышларның аклык сафлыктан төсе, йөрәкләрне ялкын итә татлы мәхәббәт хисе. Йөрәкләрне ялкын итә татлы мәхәббәт хисе. Бер сәгать вакыт сизелмичә дә узып китте. Бүген тагын бер кат инандык. Татар эстрадасындагы башкаручылар һәм аларның иҗатлары күп төрле. Һәркемнең үз стиле, үз тыңлаучысы һәм үз максатлары бар. Әмма шунысы төгәл билгеле, Мәйдан телеканалында һәм лайыклы хит тапшыруында иң яхшылар гына җыела. Дуслар, лайыклы хиттагы җырларның язмышын сез хәл итәсез. Моның өчен үзегезгә ошаган җырларның исемен 5533 номерына юлларга кирәк. Тулырак мәгълүмат meydan.tv сайтында. Бүгенгә сезнең белән саубуллашабыз. Мин Илгиз Шәкуров һәм тапшыруның иҗат төркеме сезгә матур язлар теләп калабыз. Тиздән күрешербез.